Казан Татарстан Республикасының баш каласы, 1000 еллык тарихы, бай мәдәнияте булган шәһәр. Бу тарихи шәһәрнең иң биек урынында Кремль диварлары урнашкан. Алар калын рәт итеп төзелгән ташлардан иелгән. Элек Казан каласы шул таш кирмән эчендә булган. Ә бүген Казан Кремле бөтен дөнья мирас объекты. Бу без аны сакларга тиеш дигән сүз. Кремль диварлары артында кызыл кирпечтән салынган Сөембикә манарасы бар. Ул 7 өлештән тора. Манараның биеклеге 58 метр. Аны Сөембикә исемле гүзәл, матур ханбикә салдырган. Шәһәрнең иң серле риваятләре шушы корылма белән бәйле. Казан Кремлендә Кол Шәриф мәчете һәм Благовещенск ширкәве янәшә урнашкан. Бу татар һәм рус милләтләренең тату яшәвен чагылдыручы дуслык символы булып тора. Казан спорт башкаласы да әле. Биредә Рубин футбол клубы, Акбарс хоккей клубы, Зенит һәм Динамо волейбол клублары, Уникс баскетбол командасы бар. Аларның исемнәрен хәтта чит илләрдә дә беләләр. Казан үзенең театрлары белән дан тота. Аларның иң зурысы Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры. Ул татар, чит ил, рус классикларының әсәрләрен сәхнәгә куюы белән данлыклы. Ә бу әкият курчак театры. Кара, ул чын әкият сараена охшаган. Казанның иң үзенчәлекле биналарының берсе Казан гаилә үзәге. Бу үзәктә яшь гаиләләр туа. Ул ак таш өстенә утыртылган зур Казан рәвешендә төзелгән. Казан татар мәдәниятенең гүзәл бишеге. Казанда Каюм Насыри, Шиһабеддин Мәрҗәни, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Салих Сәйдәшев кебек мәшһүр шәхесләр яшәгән һәм иҗат иткән. Казан бик кунакчыл шәһәр. Биредә миллионлаган турист өчен урын җитәрлек. Әшәкчәк, өчпишмак, бәлеш, кыстыбый, башкалабызда авыз итеп була торган татар халык ашлары бер кемне дә битараф калдырмас. Елның кайсы фасылында килсәгез дә, бу гүзәл кала сезне гаҗәеп матурлыгы белән җәлеп итәр. Казаныбызга рәхим итегез.